Шундай һорау. Калган уразаларымды тотып куярга ният иткәйнем, үзем артроздан бат эсәм, шулай яраймы икән? Кардәшләр, әгәр кешенең калган бурысы бар икән уразалардан, ул шуларны тотып куярга тиеш. Бер көн өчен бер көн. Ләкин кайһы бер авырулар дару исә бит инде. Я ашай. Ана шул ураза тотканда без нимәләр эсә, я аша алмайбыз бит инде. Шуга кардәшләр, әгәр һезнең был көндә ул даруларыгызды калдырып тора алмайһыгыз икән, димәк һез тота алмайһыгыз. Бурысыгызды тотып куя алмайһыгыз ураза итеп. Моның өчен каффара дигән нәмә бар ислам динендә. Каффарат, без уның турында айрым һөйләшербез кирәк булса, бәлки язмалар ибәрбез. Ләкин каффарат дигән нәмә ул мана бер көн өчен бер ярлы кешене ашату. Әйтәйек, һезнең 20 көнегез калган икән, ана шул 20 көн өчен һез 20 фәкыйрь кешене ашатаһыгыз. Буның үзенең юлдары бар. Без элек буны үзебез оештыра торгайнык. Кемнеңдер мәсәлән бурысы булса, оештыручыларга акча бирәләр, оештыручылар шул акчага хатып ала ризык һәм ярлы кешеләрне ашата. Уның тәртибе шулай. Кыскаһы, әгәр һез тота алмайһыгыз икән, нимәләр эсергә кирәк, ашарга кирәк, дару, һез бер көн өчен бер фәкыйрь кешене ашатырга тиешсегез.